Эфирда хабардар программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайрлы кийші, хәзір булачак темалар турында. Бүгіннән башлап Татарстанның җәмәгать транспортында, сәүдә үзәкләрендә һәм кафе-рестораннарда QR-код сорамаячаклар. Бүген кешеләр инде күбрәк тә автобуста. Республикада коронавирус белән бәйле тагын нинди чикләүләрне бетерәләр? Бу хакта Илгиз Шәкүров. Нәрсәгә сөенергә, нәрсәгә киенергә туры килә. Кайбер чакта шундый соралды, без кем соң? Шәһәрнекеме, әллә авыл халкымы дип. Казан һәм Казан бистәләрендә яшәүчеләрне нәрсәләр борчый һәм нинди бурычлар тора? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Кем җиңүче? Бүген татарча әдәби әсәрләр бәйгесенә нәтиҗә ясадылар. Төрле чорлар сурәтләнгән, тарихи романнар бар, урта гасырлар. Лауреатлар белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Татарстан үйіннен китәргә мәҗбүр булган кочакларны кабул итәргә әзерләнә. Бүген республикада аларны вакытлыча урнаштыру мәсьәләләре буенча эшләячәк яңа оператив штаб оешты һәм аның беренче утырышы да узды. Штабны Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин җитәкли. Шулай ук аның составына гадәттән тыш хәлләр, эчке эшләр, социаль яклау, транспорт, мәгариф, яшьләр эшләре министрлыклары, кеше һәм бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилләр керә. Утырышта билгеле булганча, Татарстан авыр хәлдә калган 1000 кешене кабул итәргә әзер, аларны урнаштыру өчен Санта, Жемчужина, Ливадия, Васильевский шифаханәләрендә урын әзерлиләр. Татарстанга кочакларны алып килүче поезд Ростов өлкәсеннән бүген юлга чыга, Казанга килеп җиткәч аларны вакытлыча яшәү урыннарына таратачаклар. Алар кайнар ризык белән тәэмин ителәчәк, кирәк булса медицина ярдәме күрсәтергә дә әзерләр. Килүчеләр арасында балалар һәм хатын-кызларның күп булуын исәпкә алып, штаб утырышында тармак министрлыкларына аларга кирәкле ярдәмне күрсәтергә дигән бурыч та куелды. Әлеге мәсьәлә буенча соңгы яңалыклар даими рәвештә Татарстан президентына җиткерелә. Штабның чираттагы утырышы иртәгә узачак. Лоиш районының Комлы-Кабал авылында 2 баласы белән урамда йөргән әни өстенә түбәдән кар өйме төшә. Әлеге мизгел каршы йортның видео күзәтү камераларына ләккәне кадрдан күренгәнчә хатын-кыз бер баласын кулына күтәргән, икенчесе юл буенда кар көрәп уйный. Шул вакытта йорт түбәсеннән кар ишелгән тавыш та ишетелә. Әниләре собиларын читкәрәк алып көлгерә. Баланың чанасы шунда торган автомобиль тулысынча диярлек кар астында кала. Алар басып торган урында кар көрте барлыкка килә. Еще маленький меня закапризничал. Кечкенә балам киреләнә башлады да, аны кулга алдым. Әл ярый күтәргәнмен, Аллага шөкер. Кар төшә башлауга икенчесен дә кулыннан тотып чаптым. Балага бераз эләкте инде. Баш киеме бите карда иде, әмма иң мөһиме сау сәламәт. Хәзер әлеге хәлнең сәбәпләрен прокуратура тикшерә. Түбәсеннән кар төшкән йорт Эконом Строй плюс идарәче оешмасы карамагында булып чыга. Аларга Моңарчыда район прокуратурасы кисәтү ясаган була. Хәзер коммуналь хезмәтләрнең эшенә хукукый бәядә биреләчәк. Административ эш кузгату мәсьәләсе дә карала. По факту случившегося прокуратура организовала проверку. Лоиш районы прокуратурасы Комлы-Кабал авылы янындагы күп фатирлы торак йорт түбәсеннән кар төшү турындагы мәгълүматны тикшерә. Ачыкланганча, хәл октябрь урамындагы 3-нче А йорты янында килеп чыккан. Тикшерү нәтиҗәләре буенча прокурорлар тиешле чаралар күрәчәк. Бүгеннән ниһаять Татарстанда QR-кодлар белән бәйле чикләүләр бетерелде. Республика җитәкчелеге бу хакта узган атнада хәбәр иткән иде. Хәзер җәмәгать транспортында, кафе, ресторан һәм сәүдә үзәкләрендә QR-код сорамыйлар. Әмма битлек кию һәм ара саклау таләбе үз көчендә калды. Соңгы арада авыручылар саны тотрыклана бара, халыкның күпчелек өлеше прививка ясаткан. Белгечләр QR-кодларны бетерүне шуның белән бәйле аңлата. Бүген кондукторлар исә эшнең кимүенә, пассажирларның артуына сөенә. Казанда QR-кодсыз беренче көн ничек узганын Илгиз Шәкүров күреп кайтты. Тынгысыз дүшәмбе иртәсе сәгать 9. Гадәттәгечә кешеләр тукталышта автобус көтә, әмма бу көн башкаларыннан аерыла. Җәмәгать транспортында хәзер QR-код сорамыйлар. Пластиковый картаны да алырга кирәк, QR-кодны да күрсәтергә кирәк. Җайсызрак иде инде. Хәзер тигәйбез. Исегезгә төшерәбез, җәмәгать транспортында QR-код системасы 22 ноябрьдән эшли башлады. Татарстан Россиядә бу чикләүне керткән беренче төбәк иде. Таякның юан башы кондукторларга төште. Бүген беренче чиратта алар сөенә. Кешеләр инде күбрәк тә автобуста. Элекеге менә QR-код башланганда кеше әзәйгән иде. Но булгалы иде инде. 1-2 кешене чыгара идем, но бездән теләп иткәчтен без бит инде каш киләлмибез бу эшкә. Пассажирларның исә чикләүләрне бетерүгә карата фикерләре төрле. У кого были QR-коды, кто их получил, у них не было и так проблем. QR-коды булган кешенең бер проблемасы да юк, кемнең коды юк, шулар зарланды.
что делали, это пошло нам на благо. QR-кодлар кертүнең файдасы булды дип уйлыйм. Күп кеше прививка ясатты. Димәк, күмәк иммунитет барлыкка килде. Рәтләнә барысы да. Рәтләнгәч инде менә бетерәләр QR-кодларны. Кеше сакланып йөри, маскалар киеп, прививка да булыша инде. Яңалык кафе рестораннарга да кагыла. Бүгеннән җәмәгать туклану урыннарына да QR-кодсыз кертә башлыйлар. Әмма кайбер чикләүләр барыбер сакланачак. Мәсәлән, төнге 11-дән иртәнге 6-га кадәр эшләү тыела. Җәмәгать туклану урыннары пандемия иң зур зыян салган өлкәләрнең берсе. QR-кодлар кертелгәннән соң алар кремен югалтты. Мәсәлән, бу ресторанда табыш 60%-ка төшкән. На освобождение рабочего времени у персонала. QR-кодларны тикшерәсе булмагач, персоналга эш кими. Хәзер кунаклар да күбрәк килә башлар дип өметләнәбез. Теләсә кайсы чикләү бизнеска тискәре йогынты ясый. Әллә QR-код сорамаганга, әллә бәйрәм алды булганга, бүген сәүдә үзәкләрендә дә кеше күп иде. Аның каравы ишек төбендә чират юк инде. Яшүсмерләр күп йөри. Бүгеннән башлап 18 яшы тулмаганнар сәүдә үзәкләренә әти-әниләреннән башка керә ала. С утра уже, с 9 часов утра уже люди стояли. Иртәнге 9-дан кибеттән кеше эзелми, күптән бай булганы юк иде. Хәзер театр, кинотеатр, цирк һәм концерт залларына да 70%-ка кадәр тамашачы утыртырга ярый. Хезмәткәрләрнең барысы да прививка ясаткан булса, кунакханәләрдәге барлык бүлмәгә дә кунаклар кертергә рөхсәт. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Төзелеше дә, ремонты да туктамый, башкарасы эшнең очы кырые юк. Башкала халкы арта, шуның белән бер рәттән социаль инфраструктурага булган ихтияҗ да зурая. Мәктәп, балалар бакчаларында урын җитмәү, торак коммуналь тармак, шәһәр яны бистәләре проблемалары. Буларның барысы хакында бүген Казан шәһәр думасының сессиясендә сөйләштеләр. Анда Рөстәм Миннеханов катнашты. Президент шәһәр җитәкчелегенә нинди бурычлар куйганын Гөлнар Сайфетдинова да ишетте. Президентыбыз җитәкчелегендә килешеп, эшләү нәтиҗәсендә без үсеш темпларны саклап кала алдык. Алай гына да түгел, 10 ел элек хыяллана да алмаган проектларны гамәлгә ашырга кирештек. Мэрның чыгышында чагыштырулар күп, шартлар ничек үзгәрүне Илсур Метшин мисаллар белән күрсәтә. Җитештереп сатылган продукция күләме, төп капиталга инвестицияләр арта, төзелештә рекордлы күрсәткечләр. Безнең ишегалды программасы буенча 430 объект төзекләндерелә, 115 чакрым юл яңартылган. Горький шоссесын киңәйтү, Вознесение тракты буенча эш бара. Позвольте напомнить вам об одном из главных достижений в сфере ЖКХ, старт которым был дан здесь, в столице, в 2007 году. Торак коммуналь тармактагы төп казанышларның берсе Казанда 3500 күп фатирлы йорт ремонтланды. Федераль үзәк республика җитәкчелеге ярдәменнән башка бу мәсьәлә бер кайчан хәл ителмәс иде. Әмма искергән челтәрләрне капиталь ремонтлау проблемасы кала. Бу сорауны федераль дәрәҗәдә хәл итәргә кирәк. Казанда гына да андый челтәрләр 2000 чакрымга җитә. Моңа кагылышлы федераль максатчан программа юк. Ә шәһәр бюджетының мөмкинлекләре чикле. Соңгы 10 елда 31 парк һәм сквер ачылган, утыртылган агачларны шәһәрдәге автомобильләр саныннан арттыра алганнар. 550 мең, 10 ел элек 200 мең булган. Самасыр чүплеген рекультивация тамамлангач, күршедәге полигонда эш башлана. Газда эшли торган 40 автобус алынган. Узган елгы җан исәпнең якынча нәтиҗәләре буенча шәһәрдә 1 миллион 300 мең кеше яши, 3 миллион турист килеп киткән. Сессияда әйтелгәнчә, Идел буе округы шәһәрләре арасында бары тик Казанда туучылар саны кимемәгән. Узган ел 20 мең ярым сабый туган. Шәһәр мәктәпләрендә 150 мең укучы белем ала, 5 елдан 200 меңгә җитәчәк. Димәк, уку учреждениеләрендә балаларга урын җиткерү мәсьәләсе әле һаман кала дигән сүз. Соңгы 5 елда шәһәрдә 12 мәктәп, 34 балалар бакчасы төзелә, 51 ремонтлана. Даже при таких высоких темпах строительства школы... Шундый тизлектә төзелсә дә алар җитми. Алай гына да түгел, 197 балалар бакчасына капиталь ремонт кирәк. Мәктәпләр буенча да хәл аяныч. Ел дәвамында күзәтчелек органнарыннан дистәләгән күрсәтмә алдык. 527 мәктәптә ремонт башлануын көтәләр. Аңа өстәп депутатлар Алиш исемендәге мәдәният йортын ремонтлау кирәклеген, мөмкинлеге шиклеләр өчен уңайлы мохит булдырудагы кимчелекләрне искә төшерде. Бүген мин үзем монда килгәндә дә, почти сәгатьтән артык Мамаш тракты буйлап килдем Космонов урамына кадәр. Бу бүкелләр һәр көнне. Казан бистәләренең үтенечен Рауил Муллахматов җиткерә. Константиновның башкалага кушылуына 15 ел, ә үзләрен һаман үги тоялар. Юлларның 20% гына асфальт. Балалар дом культурага да мәктәпкә дә яз көннәре, көз көннәре шарак җырып йөриләр. Су мәсьәләсе дә бар. Кешеләрнең кайберләрендә 20 ел тора. Әле бүгенгесенә кадәр аларда централь водоснабжение юк. Безгә дә борылып карарлар дип, чөнки шунсыз булмый. Эльсурович выступил, вроде было все хорошо. Аплодировали это. Потом пошли домашние задания. Но мы к этому должны быть готовы.
Проблема пригорода, она всегда была. Мы это видим, и, конечно же, будем и по пригородам думать, каким образом эти вопросы решать. Но мы знаем, что вот школы, садики, вот в целом по стране сейчас вот идет разговор насчет школ, да? Мы ее 10 лет уже назад начали, и то еще конца нет. А садики, по садикам еще большая задача. Рөстәм Миңнеханов шәһәр яны үсешенә тулайым карарга кирәк ди. Транспорт мәсьәләсе, эш урыннары, социаль инфраструктура, халыкның керемен арттыру максат булып тора. Бүген Казанда уртача хезмәт хакы 55 мең сум, шул ук вакытта 314 оешма минималь хезмәт хакыннан әзрәк түли. Более 52 тысяч казанцев имеют месячный доход ниже прожиточного минимума. Эти вопросы, вот это вопросы наши, в том числе уважаемые депутаты, это ваши избиратели. Здесь, конечно, может быть доход по-другому некоторые получают, это тоже несправедливо. Все должно быть прозрачно. Узган ел президент аппаратына казанлылардан 17 мең мөрәҗәгать килгән, нигездә торак коммуналь хезмәтләр сыйфаты һәм алар өчен түләү суммасы борчый. Һәр мөрәҗәгать буенча тиз арада чаралар күрелергә кирәклеген искәртте Рөстәм Миңнеханов. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның 69 мәктәбен төзекләндерү өчен 4 миллиард сум акча тотылачак. Ни өчен иң зур сумма Әлмәткә юнәлтелә. Бу хакта мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Мобиль кушымта ярдәмендә автобус чакыртсаң, ул кирәкле тукталышка киләчәк. Такси кебек Татарстанда яңа төр хезмәт эшләтеп җибәргә мөмкиннәр. Әлегә ул проект кына бүген аны цифрлы үсешкә ярдәм итү берлеге утырышында Рөстәм Миңнехановка тәкъдим иттеләр. Тагын бер проект машинадан чыкмыйча гына мобиль кушымта ярдәмендә ягулык салу. Хәзер әлеге системаны сыныйлар. Цифрлаштыру мәсьәләләрен бүгенге утырышта КАМАЗ һәм Татнефть оешмалары үрнәгендә карадылар. КАМАЗ, они лидеры в этих вопросах. Я думаю, что сегодня будет очень внимательно послушать, как наши коллеги работают, и этот опыт транслировать уже другим. Цифрлы үсешкә ярдәм берлеге ул проектлар тәкъдим итү һәм аларны тормышка ашыру хакында фикер алышу мәйданы. Рифкат Миңнеханов әйткәнчә, зур компанияләргә яшь белгечләрне күбрәк җәлеп итәргә кирәк. Если сегодня наши индустриальные партнеры не возьмут под опеку. Әгәр без индустриаль хезмәттәшләребез уку учреждениеләре, мәктәпләргә булышлык күрсәтми икән, без ясалма, интеллект һәм башка юнәлешләрдә җиңүләр турында сөйли алмыйбыз. Бигрәк тә математика, физика, химия белән бәйле махсуслашкан уку оешмаларын күздә тотып әйтәм. Бүген халыкара туган тел көне. Шушы уңайдан Рөстәм Миңнеханов үзенең Инстаграмында ролик урнаштырды. Тел ул безнең казанышыбыз һәм байлыгыбыз дип язган ул. Видеоның төп геройлары татар, чуаш, удмурт телләрендә сөйләшүче татарстанлылар. Человек за день произносит более 16 тысяч слов. Одни мы говорим не задумываясь, другие могут определить нашу судьбу. Но те самые слова, исходящие из души, мы всегда произносим на родном языке. Thanks for calling. I'm looking forward to get information about my business proposal soon. Bye. Salam anneciğim. Gide hıdatın sıklarım sana. Татарстан дәүләт советы рәисе, Татарстан халыклары ассамблеясы советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика халкына котлавын җиткерде. Һич шиксез туган тел ул халыкның җаны, милләтнең яшәү нигезе һәм үзенә генә хас үзенчәлеген саклауның иң көчле мөмкинлеге. Чөнки һәр халык үз тарихы, дине, мәдәнияте һәм теленнән рухи көч алып яши. Халыкара туган тел көнендә без туган телләрне саклау һәм укыту өчен тырышкан, милли мәдәниятне алга сөрү эшенә фидакар хезмәт иткән һәр кемгә дә олы рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Нинди генә телдә аралашсак та, безнең максатыбыз уртак, бәхетле һәм озын гомер, якыннарыбызның сәламәтлеге һәм иминлеге. Бүгенге истәлекле көн республикабызда, илебездә һәм дөньяда булган барлык телләр һәм мәдәниятләргә карата тирән хөрмәт билгесе булсын. Халыкара телләр көнендә бүген Рөстәм Миңнеханов Казанның 11 күп профильле лицейында булды. Монда телне өйрәнүгә зур игътибар бирелә, заманча алымнар кулланыла. Президент уку йорты белән танышты, укучылар һәм мөгаллимнәр белән дә аралашты. Монда Америка, Колумбия, Казакстан һәм Россиянең төрле шәһәрләреннән чакырылган тәҗрибәле укытучылар эшли. 948 бала белем ала. Уку 4 юнәлештә алып барыла: математика, лингвистика, химия, биология һәм гуманитария.
лицейімізде көруге бек шатпыз. Қазіргі күнге Рөстәм Миңнеханов лицейга кірүгә үк аның ни өчен 11 дип аталуы белән кызыксынды. Аңа бу укытучыларның символик саны бердәмлекне аңлата дип җавап бирделәр. Президент бүген уку йортының бөтен бүлмәләрен карап чыкты, дәресләр дә булды. Без бүген укучылар белән туган тел турында сөйләшәбез. Балалар президентка туган якка кагылышлы сорауларын да бирде. Рөстәм Миңнеханов киресенчә укучылар фикере белән кызыксына. Үзең ничек дип уйлыйсың туган ил? Тынычлар, булынар. Чит илләрдән чакырылган мөгаллимнәр белән дә аралашты. Сами из Казахстан? Казахстана, Да. Лучший педагог Казахстана 2013 года. да? Очень приятно. Ибрахим Ибатуллин Казанга лицей директоры чакыру буенча килгән. Ул математика укытучысы. 8нче сыйныфка кадәр балаларны олимпиадаларга әзерли. Истәмә кызыклы алымнар бар. Татар телен укытуда 11 лицей мөгаллимнәренең укыту ысуллары Казан мәктәпләре өчен үрнәк. Монда укытучылар өчен махсус киңәшмәләр уздырыла. Башка мәктәпләр белән үз алымнарын уртаклашалар. Әлеге лицейның татар теле укытучылары уеннар аша телне үзләштерү җиңелрәк ди. Шуңа алар менә шушындый китапчык бастырып чыгарган. Биредә 45 уен тупланган. Мәсәлән, шуның берсе очты дип атала. Уртага бер укучы чыга һәм оча торган һәм очмый торган предметларны сайлый башлый. Ә башкалар аның ни кадәр дөреслеккә туры килә һәм килмәвен билгеләп кул күтәрергә тиеш. Лицейда татар телен өйрәнүне укучыларның 54% сайлаган. Алар балалар белән бер телдә сөйләшәләр, шундый яңа фильмларга тәрҗемә язалар, яңа шундый балалар арасында популяр булган китапларны тәрҗемә итәләр, дәресләрдә кайбер вакыт шәкшәкләр белән бергә үткәрәләр. Уку йорты җитәкчелеге ата-аналар белән якыннанрак аралашу өчен 11 дип аталган махсус мобиль кушымта булдырган. Биредә төрле белешмәләр алырга, сораулар бирергә мөмкин. Чулпан Касымова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. Бүген халыкара туган тел көнендә татарча әдәби әсәрләр конкурсына нәтиҗә ясадылар. Ул Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе тәкъдиме белән уздырылган иде. Беренчесе һәм шуның белән кадерле дәди каләм ияләре. Катнашучылар саны гаять күп, 1000 ярымга җиткән. Марат Әхмәтов аларны безнең рухи байлыгыбыз дип атады. Икенчедән приз фонды шактый күләмле, 4 миллион сумга якын. Монда яңа гына яза башлаучылар да, әдип булып әсәрләре укучыга яхшы таныш булган авторлар да бар. 10 номинация, 30 җиңүче. Әдәби бәйге лауреатлары белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Язучылар берлегендә бәйрәм рухлы татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесенә нәтиҗә ясыйлар. 1000 ярымга якын шушы язма килгән икән, бу бәйгедә катнашып, бу безнең милләтебездә никадәр рухи байлык, никадәр талант ияләре бар икән дигән сүз. Залда җиңүчеләр һәм мәртәбәле жюри конкурска килгән эшләр белән кем язганын белмичә генә танышалар. Әсәрләрдә авторларның тәхәллүсе генә күрсәтелә. Нәтиҗәдә җиңеп чыккан эшләр арасыннан проза жанрында нигездә ир-атлар, шигърияттә хатын-кызларның иҗат итүе ачыкланган. Шаккаттырды безне 15 роман килде. Барысында ир-атлар язган. Төрле чырлар сурәтләнгән, тарихи романнар бар, урта гасырлар. Һәм алар арасында бик төрле кешеләр бар. География җәһәтеннән булсынмы, яшь җәһәтеннән булсынмы. Алар җирдә яшәп өлгерсенгә, алар җирдә сөеп өлгерсенгә. Шагыйрь Лилия Гыйбадуллина иҗатының шиге юк икәнен испатлады. Китаплар авторы күп кенә әдәби конкурслар лауреаты ул. Бу бәйгедә аның әсәрләре 4 номинациядә җиңеп чыга. Җиңүчеләр арасында шактый танылган авторларда әле яңа гына яза башлаган яшьләр дә бар. Кайбышчан Ләйсән Абдрахмановага 17 яшь, кечкенәдән иҗат итә. Яшүсмерләр өчен хикая номинациясендә 3нче урын ала. Бу әсәрләрем минем конкурс өчен генә түгел, ә ничектер үземнең күңелем теләгәнгә языла. Индер сорауларга җавап эзләп языла. Язучы Хәбир Ибрахимов исемлек дигән повестен бу конкурска дип махсус язган. Аллаһка шөкер, шундый конкурс килеп чыкты. Һәм ничектер мин күрәм, материалы теге стимул да булгач. Бөтен әйберне ташлап, бөтен эшемне ташлап, шушы диге әсәргә алындым һәм миннән язып бетердем. Иң иҗади роман номинациясендә Зөлфәт Хәкимнең 1 сәгатьтә ничә мизгел бар әсәре 1нче урынга лаек була. Идеясе чит илдә Германиядә хастаханәдә ятканда туган. Кайткач яза башлый. Көтелмәгән җиңү ди. Авырган килеш роман язып 1нче урынны алу ул моңа ничек дип әйтим, ул миңа ниндидер стимул, ниндидер сихәтле тәэсир итте әлбәттә. Иң сөендергәне шул, димәк, мин үз эшем белән шөгыльләнәм. Бу бәйге язучылар өчен илһам булса, әдәбият сөючеләр өчен көн кадагындагы әсәрләр. Конкурс дәвамлы булыр ди Марат Әхмәтов.
Bu бәйгенең киләчәге бар һәм дәвам итәчәк дибез. Тормыш мөхитебез үзгәрә башлап барганы белән исәпкә алып, менә бу күшегеп килгән безнең күңелләренә әдипләребезнең, шагыйрь язучыларыбызның әзрәк җан җылысы өрү иде. Шуңа күрә без үзебезнең максатыбызга ирештек дип саныйм. Бәйгедә җиңгән әсәрләр Идел, Ялкын, Казан утлары журналларында басылып чыгачак. Романнарны аерым китап итеп нәшер итәргә җыеналар. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре татар теленең аңлатмалы сүзлегенең 6-нчы томын тәкъдим итте. Бу бик күләмле хезмәт һәм аны академия белгечләре 20 ел дәвамында язган. 2015 елдан башлап ел саен бер томы чыгып килде. 6-нчы томы 21 елны нәшер ителә. Яңа басма атамаларга икеләтә бай. 70 мең сүз һәм 10 меңнән артык фразеологик берәмлеккә аңлатма да бирелә. Замана белән бергә лексикада үзгәрә, сүзнең яңа мәгънәләре, кулланылышта яңа сүзләр барлыкка килде ди галимнәр. Мәсәлән, соңгы елларда үз мәшгуль атамасы еш кулланыла башлады. Пандемия сәбәпле телебездә коронавирус, үз изоляция кебек сүзләр дә барлыкка килде. Алар барысы да сүзлеккә кертелгән. Коронавирус мәсәлән туп-туры алынган булса, менә бу үз изоляция, корона кризис кебек әйберләр алар ярым тәрҗемә итү, ярым калька юлы белән барбер телебездә үзебезгә хас яңгырашта барлыкка килде. Менә без бу очракта журналистларга иярә булабыз. Ягъни журналистлар артыннан бу сүзләрне бездә үз телебезнеке дип законлаштырабыз, сүзлекләргә терки булып чыгабыз. Африка егете татарча җырлый, татар кызлары Кавказ биюен башкара. Бүген туган тел көне уңайыннан Татарстанда халыклар дуслыгы йортында бәйрәм концерты да узды. Республикада 173 милләт вәкиле яши. Алар үз телләре, гореф-гадәтләре белән генә түгел, башкаларның мәдәнияте белән дә кызыксына. Бүген сәхнәдә иҗади мөмкинлекләрен дә күрсәттеләр. Татарларның эх алмагачлары җырын Африкадан килүчеләр дә белә. Сәхнәдә чыгыш ясаучы бу егет Конго Республикасында туып үскән. Казанга укырга килгәч татар җырларын өйрәнә башлаган. Үз теленнән тыш француз, инглиз, рус телендә сөйләшә. Бүгенге бәйрәмгә әлеге җырны очраклы гына сайламаган. Для меня были интересно. Әгәр дә үз телемдә яки башка чит телдә җырласам, мине бик аңламаслар иде. Бу җыр монда җыелган халыкка якын, кушылып та җырлыйлар. Телләр белү ул зур мөмкинлекләр ача. Халыкара туган тел көнендә дуслык йортындагы бәйрәм концертында төрле милләт вәкилләре чыгыш ясый. Монда катнаш төркемнәр дә шактый. Җыр бию белән бергә төрле халыкларның гореф-гадәтләрен дә өйрәнәләр. Без бүген туган телләр мероприятиесендә Кавказ биюсен биебез, Осетия дигән бию. Бездә төрле халыклар безнең ансамблебездә бар. Татарлар да, урыслар да, азербайҗаннар да, лезгин безнең бер малай. Без бөтенебез бергә. Мы сегодня покажем премьеры нашего танца осетинского. Без бүген яңа бию тәкъдим итәбез. Бәйрәмнәрдә генә түгел, көн саен төрле милләтләр белән аралашып яшибез. Безнең милли киемнең ак төсе ачык, күңелле булуын аңлата. Концептта зурлар белән бер рәттән балалар да чыгыш ясый. Телгә кызыксынуны кечкенәдән уятырга кирәк. 6 яшьтә белгән ана теле 60-та да онытылмый. Мин үзем татар кызы, ләкин шуарча белмибез. Күптән шөгыльләнәсез бию белән сез? Күптән. Бүген бәйрәм туган тел көне. Без гаиләбездә русчада, татарчада сөйләшәбез. Безгә бу бик ошый, чөнки мин әтине дә, әнине хөрмәт итәм. Татарстанда 173 милләт вәкиле бар. Республикада яшәүче халыклар иҗатта гына түгел, тормышта, эштә дә тату, ярдәмчел. Инде башка милләтләргә ихтирам, әйләнә тирәдәгеләргә хөрмәт булар, һәммәсе дә гаиләдән башлана. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казан бию ансамбле оешуга 25 ел була. Ширек гасыр эчендә әлеге иҗат коллективы тамашачыларның яраткан төркеменә әверелде. Ансамбльдән башка бер генә чарада узмый диярлек. Узган ел Казан ансамбле безнең канал белән берлектә республика көне уңайыннан зур бүләк әзерләгән иде. Бәйрәм ролигында башланың төрле истәлекле урыннарында чыгышларын тәкъдим иттеләр. Быел юбилей уңайыннан ансамбль Голливуд дип исемләнгән яңа программа күрсәтәчәк. Безнең юбилейгызга безгә хас булмаган бүтән программа әзерләдек. Аның исеме Голливуд дип атала. Ул бөтен дөньяның иң күренекле Америкада булган зур шәхесләр, зур темаларны багышланган. Чөнки Голливуд ул бит кино дөньясы, ул бит музыка һәм бию дөньясы.
Корда регби уйнау буенча Россия чемпионатында Казанның энергия командасы алтын медальләр һәм кубок яулады. Башкалада узган турнирга елның 16 төбәгеннән 26 команда җыелган иде. Корда регби уйнау Россия өчен спортның әле яңа төре, ул популярлаша гына бара. Кызыксыну зур, чөнки 2026 елгы кышкы Олимпия уеннары программасына кертелергә мөмкин. Казанда узган чемпионат нәтиҗәсе буенча 3нче урында Мәскәү өлкәсенең Витязь командасы, алтын медаль өчен көрәштә ярыш хуҗасы энергия регбичилары Самара өлкәсеннән килгән көндәшләрен җиңде. Хатын-кызлар командалары арасында җиңүче Кубань командасы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Компьютерная томография легких. Звоните 205-205-0. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». Автоцентр РРТ «Казань» укомплектовал Nissan всем необходимым. Зимние шины, 3 года обслуживания и выгода до 300 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Банкрот-центр. От долгов хотят избавиться многие, и каждому готовы помочь юристы Банкрот-центр. Банкрот-центр. Профессионально, надежно, законно. Задумались о подарке к празднику? Отличное решение для автолюбителей – подарочная карта «Лукойл». С ее помощью можно оплатить любые покупки на АЗС. Готовые трехкомнатные квартиры для счастливого детства. От 16 919 рублей. Акбарсдом. Дом там, где мы. Динамичный, яркий, мощный, вместительный. Новый 7-местный кроссовер Cherry Tiggo 8 Pro. В ритме твоей жизни. Ассистент удержания в полосе. Система распознавания дорожных знаков. Система помощи при движении в пробках. И беспрецедентная гарантия 7 лет или 200 тысяч километров пробега. Только до 28 февраля в Луидор рекордная выгода до 180 тысяч рублей на автомобили 2021 года. Торопитесь, количество автомобилей ограничено. Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Каскарова с гастролями в набережных Челнах. 3 марта в концертном зале имени Сары Садыковой. Билеты на билетон.ру. Подарок мощнее слов. В корпорации «Центр» скидки до 40%. Клининговая компания «Сияй». Хотите чистоту и порядок? Поздравляем! Теперь вы можете заказать у нас уборку любой сложности. Ихтибар! Алина Хамазат Каримовлар жырлы уйынлы концертларына даша. Махсус кунаклар гармон кураймыңлары белән Илмир Ямалов һәм дәртле бийләр белән Каматаңнар ансамбле. Эх, шәп булачак! Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Аш бүлмәсе яисә шкаф купымы Данил Мастердан кичектереп түләү шартлары белән икесен дә алырга була. 2-167-166 номерына шалтыратып заказ бирегез һәм ел дәвамында өстәмә чыгымнарсыз өлешләп түләрсез. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда явым-төшүләр көтелә, кичкә җил көчәя. Көнбатыш һәм көнчыгыш киңлекләрне гизеп йөрүче атмосфера фронтының тәэсире Татарстанга да кагылып уза. Көньяктан килгән җылы һава агымы ярдәмендә температура плюс саклана, кайбер районнарда карлы яңгыр, буран һәм көчле җил булу ихтимал. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән явым-төшүләр булмаса да, көндез һава шартлары үзгәрә. Якын көннәрдә әлегә температура плюс саклана, ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе кар явачак. Секундына 14 метр тизлек белән көньяктан көчле җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә шактый җылыта, урыны белән температура плюс 4 градуска менә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндез кар явачак, көчле җил булу ихтимал. Тотрыксыз температура тәэсирендә түбәләрдән кар яисә боз төшү хәвефе зур, мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Санчи иммунитетны ныгыта һәм көч кертә. Кан әйләнешен яхшыртканга күрә, санчи организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, кәефне күтәрә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын, хроник ауруны бетерә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 һәм 21 февраль көннәрендә Фармленд аптекаларында санчига 20% ташлама.
За окном снегопад, а у нас метель скидок. В аптеках от склада, бережных аптеках и аптеках Экона скидки до 70%. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Лизобакт 30 таблеток 259 рублей. Аптека от склада, бережная аптека и аптека Экона. Адреса аптек на сайте bdefisapteka.ru. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 февральдан 28-на кадәр Экона, Бережная аптека һәм аптека от склада дәраханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Казанда кар явачак, буран булуы мөмкин, температура +4 градуска кадәр, көньяк-көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 746 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә, исән-имин булыгыз.